Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев юбилее кичәсенең икенче өлешен башлыйбыз. Татарстан Халыклар Ассамблеясы исеменнән тәбрикләү өчен сүз Мәгариф ассоциациясе җитәкчесе Наил әфәнде Туктамышевка бирелә. Hürmetli Mingol абый, bir gene söz. Aytасы келе, кыска гына, вакыт бек аз. Mingol абый, сіз гениал киши. Неге? Дәлеле бар аны. Mingol абый барлык кишиге булыша, җырларга, тыңларга, музыканы аңларга. Минем уртанчы малай бар. Ул бик музыка ярата. Ярата да хәзердә. Ләкин тавыш юк. Миннән сырады да, менә Mingol абыйга мин барам инде. Хәзер килде. Хәзер аның белән бергә очрашкач, Mingol абый аңа әйткән, менә юмор турында. Әгәр дә син җырлый башласаң, без икебез дә гений булабыз дигән. Хәзер минем малай җырлап йөри рәхәтләнеп. Гомумән, анда әйтеп киттеләр инде, Mingol абыйның үзенең уникаль методикасы бар. Ул теләсә кемне җырларга өйрәтә ала. Ул татармы, русмы, чуашмы, мари